Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Яңа ел кәйефе. Хо-хо-хо, инженерикслар. Яңа ел чыршысы да бизи беләсез дип белмәгән идем. Без беләбез. Ә менә баш инженер юк. Кая югалды ул? Эй, Тимми, инженерикслар монда кем әйтмешли яңа ел кәйефе тудырмакчы булганнар. Ә син кайда? Гараж! Мин хәзер! Тик менә карама, яме? Бик кирәк. Хәзер барысын ташлыйбыз да карарга йөгерәбез. Бәлки барып карап килербез. Артыгыздан ишекне ябыгыз. Җылы чыгып бетә. Сәлам. Күрәм сезнең монда бәйрәм әйберләре күп икән. Менә минем кәрзиндә дә ниләр генә юк. Ә менә яңа уенчык та. Уенчык арба. Бер арба уенчык супермаркеттан. Кәрзинемә кызыклы әйберләр җыярга бик яратам. Сезгә бу утыргыч кирәкме? Минемчә, сезне хәзер үк сканларга кирәк. Сканларга? Ә минем штрих-кодым да бар. Бәйрәм җитә. Рәхәтләнеп күңел ачасы килә. Күбрәк әйбер җыеп калырга кирәк. Тик барыбер яңа ел кәефе генә сизелми. Аңлашылды. Әйберләре күп, тик арбасы гына кичкенә. Яңа ел кәефе тудырыр өчен урын күп булуы кирәк. Киттекме? Менә шулай. Әйдә! Тизрәк кәрзингә ал! Әйе! Менә бу драйв. Яңа ел стиле турында да онытмадык. Ә монысы гаражга бүләк. Баш инженер, Гараж! Тимми, төшәсеңме инде? Яңа ел апгрейды үзеннән үзе эшләнмәс. Ай-ай! Мин хәзер гиперарба булам! Хәзер әллә никадәр әйбер ташый алам! Ого! Супермаркет арбасы! Йөреп киләбезме? Киттек! Әйе! Тимми, бисәк яхшырак булмасмы? Тоткучы карамельдән мәллә? Әлбәттә, тәгәрмәчләре дә. Әнекәем, бетте баш! Әйе, Тимми, яңа ел мәшәкате тудыра беләсең син. Ау! Ого! Кара сине! Гафу ит, арбадус. Хәзер төзәтеп бирәбез. Карагыз! Яңа ел уенчыклары! Мин дә яңа ел кәефе бүләк итә алсам икән ула. Яңа ел кәефе. Кәрзинемә кызыклы әйберләр җыярга яратам. Бәйрәм җитә, рәхәтләнеп күңел ачасы килә. Яңа ел мәшәкате тудыра беләсең син. Яңа ел уенчыклары! Арбадус, ничек, син яңа ел кәефе таратырга әзерме? Әйдәгез, таратып карыйк. Тим музыка! Балаларга бүләк өләшергә менә дигән яңа ел шаналары. Ә хәзер үз тамгабызны куярга кирәк.
Great! Рәхмәт, дуслар. Беләсезме, менә хәзер миндә шып-шын яңа ел кәефе! Оһо! Яңа ел белән! Гараж, арбага без кемнең бүләкләрен салдык? Менә инде, яңа ел кәефе тут. Бүләкләр хәзер булмаячак. Менә бүләкләр дә. Яңа ел белән. Яңа ел белән. Мин бүләкләр таратырга очам! Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.